Узган ялларда старт спорт сауықтыру комплексында Зейнің ұйышма предприятиелерінде эшләүче актив яшьләре ГТО нормаларын тапшырдылар. Фестивальнең максаты бер сәламәт яшәү рәвеше алып бару. Эшләүче яшьләр арасында ГТО фестиваленә әзерлек буенча чаралар марафоны август ayында ук старт алган иде. ЗЭГРС хезмәткәре Регина Волкова әлеге спорт проекттан Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы грантлары конкурсында тормышка ашыруга акчалата сертификат тотты. В течение 2 месяцев мы тренировались по бегу, по фитнесу и по растяжке. А сегодня у нас заключение данного марафона – это игры ГТО среди предприятий. Спорт сөючеләр урыннан озынлыкка сикерү, аркага яткан килеш гәүдәне күтәрү, алга иелү, кулларга таянып җирдән күтәрелү кебек физик күнегүләр үтәделәр. Фестиваль нәтиҗәләре буенча ЗЭГРС командасы җиңү яулады. 2нче урында Мәгариф идарәсе калса, 3нче урынны Яшьләр эшләре идарәсе командасы алды. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, ЗЕЙ хәбәрләре.